беренче һәрбер кеше тормышка килгәч тә үзенең туган телендә аваз сала. Тел яши икән, милләт яши дигән сүз. Шуңа күрә ул иң кадерлесе, иң бөек элементы һәрбер халыкның. Шуңа күрә һәр ел саен без шулай оешкан төстә бөек шагыйребез, әдибебез Тукайны билгеләп үтәбез. Казанда, аның һәйкәле янында, үзебезнең районыбызда, бигрәк тә инде без аны үсеп килүче яшь буынга, балаларга биреп калдырасыбыз килә. Алар белергә тиеш туган телнең кадерен. Актаныш өчен ул икеләтә җаваплы, чөнки без элек-электән әйтәбез, безнең тарихи бурычыбыз бар. 99 процент татарлар яшәгән җирлектә без дә балаларыбызны шул рухта үстермәсәк, татар дөньясына да без дә киләчәктә шундый шәхесләр бирмәсәк, кем бирергә тиеш дигән. Шулай булгач, инде ул безнең өчен икеләтә зур бәйрәм дип әйтер идем. Чөнки Актаныш халкы моңа тоткан фигыле белән дә, яшәү рәвеше белән дә, аралашуы белән дә, балаларга тәрбия бирүе белән дә аерылып тора дип әйтер идем. Һәрбер гаилә үзенең телен сакласын, баласына, оныкларына биреп калдырсын. Үзенең балаларына, оныкларына туган телен белдерү, җиткерү. Шуңа күрә ул барыбер тел беренче чиратта гаиләдән тора. Әлбәттә, мәктәп, балалар бакчаларының әһәмияте бик зур. Аларны да инкарь итеп булмый. Шулай булгач, киләчәктә дә ышанабыз, туган телебез, татар телебез яшәр, сакланыр һәм без иркенләп, рәхәтләнеп үзебезнең туган телебездә аралашырбыз дип. Габдулла Тукай, Пар ат җиктереп карат Казанга, Туп-туры киттем карап, Чаптыра атларны күчер, Суккалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый, Искән акрын җил белән агач яфраклары калтырый. Һәр тарафтын уй миңа тик әллә ни сөйли, укый, Нәрсәгәдер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем туган җирем. Мин болай, тегеләй итәм дип, төрле уй корган җирем. Хуш, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, танышыклар, сез тәмам күздән дә югалдыгыз. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда. Ичмасам, иптәш тә юк бит, тик икәү без, уй да мин. Ах, гөнаһым шомлыгы бу күчерер ник тын тагын, Җырламый бер матурның балдагын я калфагын. Әллә нәрсә юк кеби. Бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа. Бу Мингали, Бикмулла кем, Бикмөхәммәт, Биктимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып, туганнар, җайсыз, уңайсыз тору, бу тору әйтергә мөмкиндер, кояш, айсыз тору. Шундый уйлар белән берлә катты китте башларым, ихтыярсыз күзләремнән акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман, Тор, шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә чап күчер Казанга, атларың куп, на, на, на. Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. Әй Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайның түрләре, почмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Монда хикмәт, мәгърифәт, монда гыйрфан, монда нур, монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур.